Иссе көннәр җитүгә Лоиш районының кайбер авылларында яшәүчеләрнең яңа проблемалары башлана. Кырга зур йөк машиналарында тирес ташыйлар, шуннан җил тирә-юньгә начар исләр тарата. Проблема белән хәбәрчебез кызыксынды. Невыносимый стоит запах, и если вы направите камеры на корреспондентов, увидите, что без маски стоять невозможно. Бу кыр авыл кешеләре белән фермерлар арасындагы көрәш мәйданына әйләнгән, якында урнашкан кошчылык фабрикасыннан бирегә тирес китерелә. Бирле халык сүзләренә караганда, тирес төягән йөк машиналары даими рәвештә маршрутны үзгәртә, шуңа бәйле рәвештә начар истә тарала. Авыл кешеләре ачулана, тик йөк ташучылар тиресне еракка чыгармый. Бу алар өчен табышлы түгел, киресенчә чыгымнары күп. Маршрутны үзгәртеп торгач, начар истә төрле юнәлештән килә, халык фикеренә колак салучы гына юк. Россельхознадзор идарәсе дә Лоиш, Питрәч районнарында яшәүчеләрдән тирес исеннән бөҗәкләр таралудан зарланып, ел сайын мөрәҗәгатьләр алынуын хәбәр итте. Птичий помет – это если вывозит хозяйство субъекта, это является нарушением. Ширеп бетмәгән кош тиресен кырга чыгарып ташлау законны бозу дигән сүз. Лоиш районында кырларга тирес чыгаруга килсәк, анда бары тик ширегән тирес кенә булырга тиеш. Ширемәгән тиресне кырга кертү тыела. Бездә авыл хуҗалыгы максатларына тирес кертү фактлары билгеле. Кайбер урыннар сүрелде, тирес исе чыкмый башлады. Авылларда яшәүчеләрнең мөрәҗәгате буенча Россельхознадзор белгечләре тикшерү үткәрә. Тиздән тирес, башка калдыкларны чыгарганда санитар нормаларның үтәлү-үтәлмәвен ачыклау өчен рейдлар уздыру көтелә. Тикшерү йомгаклары хәлне анализлаганнан соң ачыклана. Мөршидә Җиһан, Ольга Дегтяренко, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Лоиш районыннан.